إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Барша ғаламларны юқтан бар қылып, бізні өзінің шексіз нигъмәтләрендә, хөрмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән, сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дуаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне чакырам тақвалыкка. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен тиешенчә үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: «Я әйюһән-нас, инна халакнакум мин закарин ва унса, ва джаалнакум шуъубан ва кабаиля литаарафу». Әй кешеләр, біз сезне юктан бар иттек, ирләр һәм хатын-кызлар итеп. Һәм сезне төрле халыкларга, төрле милләт, кабиләләргә бүлдек, бер-берегезне тану, бер-берегезне өйрәнү, белү өчен. Һәм белегез, инна акрамакум индаллаһи атқакум. Сезнең арагыздан Аллаһ каршында иң хөрмәтле, иң абруйлы булганыгыз, иң тақва булганыгыз. Инналлаһа алимун хабир. Дөрестлектә Аллаһ һәрбер нәрсәне белүче һәм һәрбер эшегездән хәбәрдардыр. Имам Муслим үзенең хадислар җыентыгында китерә бер хадис. Ул хадисны безгә Абдулла ибн Мас'уд радиллаһу анһу тапшыра. Сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям йөрәгендә тузан бөртеге кадәр генә тәкәбберлеге булган кеше дә җәннәткә кирмәс диде. Шул вакыт бер кеше сорады: "Я Расулаллаһ, әгәр кеше матур итеп киенергә теләсә, матур аяк киеме йөртергә теләсә, бу да тәкәбберлек буламыни?" диде. Шуннан соң сөйкле пәйгамбәребез әйтте: "Аллаһ күркәм, Аллаһ та матур. Һәм ул күркәмлек, матурлыкны ярата" диде. Ягъни кешенең матур итеп киенүендә, матур итеп йөрүендә тәкәбберлек түгел диде. Бәлки тәкәбберлек ул хаклыкны кабул итмәү, үзеңне хаклыктан өстен күрү һәм башка кешеләрне нишләтү, кимсетү диде. Түбәнсетү диде үзең каршында. Менә шул ул тәкәбберлек диде. Әйе җәмәгать, шайтанның бик күп кешеләрне хак юлдан аздыруда куллана торган бик зур коралы. Ул да булса тәкәбберлек дип атала. Нәрсәсен ул тәкәбберлек? Тәкәбберлек ул масаю. Ул үзеңне башкалардан акыллырак, башкалардан көчлерәк, башкалардан дәрәҗәлерәк, башкалардан өстенрәк итеп күрү. Тәкәбберлекне рус телендә высокомерие дип әйтәбез, надменность дибез, гордыня һәм башка сүзләр кулланабыз. Үзеңне биекләү, үзеңне күтәрү, башкаларны үзеңнән түбән кимсетеп карау, менә бу тәкәбберлек булып тора. Тәкәбберлек җәмәгать бик зур гынах. Ләкин тәкәбберлек сүзе ул кечкенә сүз түгел. Ул яхшы сүз. Чөнки ул кәбир, зур дигәннән алынган. Һәм без Аллаһу әкбәр дип дигәндәге шушы әкбәр сүзе белән тәкәбберлек сүзе бер тамырдан. Аллаһ барысыннан да зур дибез. Аллаһ барысыннан да бийек дип әйтәбез, шулай бит. Һәм Аллаһның әле ул гына түгел, аның әл-мутакаббир дигән исеме дә бар җәмәгать. Әл-мутакаббир ягъни тәкәббер дигән сүз. Кем тәкәббер? Без түгел, Аллаһ тәкәббер. Аллаһ бийек, Аллаһ зур. Әлбәттә, аннан башка кем бийек булсын?
Чөнки ул тәкәбберләнергә он имеет право тәкәбберлеккә. Аның хакы бар, чөнки ул бийек, ул зур, әмма аннан башка затларга тәкәбберләнү ярамый. Ярамый масаерга, ярамый хаваланырга, ярамый башкаларны үзеңнән түбән күреп, аларны кимсетергә. Безнең тәкәбберләнергә хакыбыз юк. Бу Аллаһның хакы гына. Һәм Абдулла ибн Амр ибн Аус тапшырган хадистә сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә тәкәбберлекнең нәрсә икәнен аңлатуын дәвам итте. Һәм нәрсә диде? Тәкәбберлек ул хаклыкны ахмаклыкка санау диде. Глупость дип әйтү хаклыкны диде. Һәм кешеләргә кимсетеп карау диде. Бу имам Ахмад риваятында килә. Әйе җәмәгать, иң беренче кешенең тәкәбберлеге чагыла кешеләр алдында түгел, Аллаһ каршында. Аллаһ Тәгалә аңа әмер бирде. Ул әмерне үтисе килми. Ул аны дөрес санамый. Ул аны хикмәтлегә санамый. Аллаһ Тәгалә менә ак диде, ул аны кара дип уйлый. Аллаһ Тәгалә әйтте, бу кара диде. Ул әйтә, юк, мин уйлыйм, бу кара түгел, бу ак диде. Ягъни үзенең Аллаһ биргән акылын, үзенең тормыш тәҗрибәсен, уй фикерләрен өстен куйды Аллаһның гыйлеменнән. Шуңа күрә еш кына кешеләрне вагазлаганда, кешеләрне ниндидер гынахлы эшләрдән тыйганда, кисәткәндә, нәрсәдер әйтсәң, шундый сүз ишетергә туры килә. Так это же глупость, хәзрәт. Бу бит ахмаклык. Нет, я так не думаю, диләр. Знаешь, таких как ты на этой земле больше 7 миллиардов. Если каждый будет жить так, как он думает, это будет более 7 миллиардов религий на этой земле. Шуңа күрә бу мөшриклек. Ул үз-үзенә табына. Ул үзенең уена, фикеренә табына. Шуңа күрә Аллаһ бу әйбер халал, бу әйбер харам дигәндә безнең белән киңәшләшмәде. Аллаһ бу әйберне фарыз дип әйткәндә, ул бездән ничек уйлыйсыз, бәндәләрем дип сорамады. Әгәр дә Аллаһ шәригать кануннарын кешеләрнең уй фикерләренә иярткән булса, Аллаһның диненнән бер нәрсә дә калмас иде. Шуңа күрә Аллаһның гыйлеменнән өстен күрү үзеңне. Үзеңнең уй фикереңне бу тәкәбберлек җәмәгать һәм күферлекнең башы шунда. Шуңа күрә бу мәсьәләдә ике әйберне әйтеп китәсем килә. Менә кайчан без кешене вагазлыйбыз, насихат бирәбез, кеше әйтә, я так не думаю. Юк, бу дөрес түгел диндә. Менә монда ике әйбер бар. Беренчесе, ансы безгә. Сакланырга кирәк кешегә нәрсәдер әйткәндә, ул аңламый торган әйберләрне әйтүдән. Не надо говорить людям то, чего они не могут понять. Аля кадри гукулихим диде кагыйдә. Нәрсә? Кешеләргә әйтергә кирәк алар аңларлык әйберләрне. Шуңа күрә бүген син кемгәдер хакыйкать ирештерәм дип, ул аңлый алмый торган әйберне сөйләсәң, син аны дингә якын әйтү түгел, нишләтәсең? Син аны диндән ярак әйтәсең. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә хатын әйтте, ике генә әйберне әйткән булсаң, ди, сиңа беркем дә ярмый иде, ди. Аракы эчәргә тыйган булсаң, һәм зинаны, ди. Бөтен кеше арак эчте, бөтенесе зина кылды. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм килгәч тә, булды бетте эчмибез дип әйтмәде. Булды бетте зина кылмыйбыз дип әйтмәде. Ул аларның иманнарын тәрбияләде. Ул аларны чистартты, паклады. Көннәрдән бер көндә сахабалар үзләре әйтә башладылар. Я Расулаллаһ, бу аракы качан бетә инде дип. Аллаһ безгә качан тыя инде дип үзләре сорап алдылар. Умар ибн Хаттабның кыйссасын беләбез. Шуңа күрә беренчесе, кешеләргә нәрсәдер сөйләгәндә, әгәр дә кеше бу әйбер дөрес түгел, бу фәлән, бу төгән дип тотына икән, наверняка, урысча әйтәм инде, безнең ниндидер хатабыз бар. Без кешеләргә аңлый торган әйберләр әйтергә тиеш. Икенчесе, әгәр дә син яки башка берәү дин мәсьәләсендә нәрсәдер аның башына сыймый икән, нәрсә беләндер аның күңелеме, йөрәгеме, без разница, нәфесеме, әгәр дә ул аның белән килешми икән, гаепне диннән эзләргә ярамый. Алла сакласын. Гаепне Аллаһтан түгел, үзеңнән эзләргә кирәк. Значит, я пока не дорос до этого. Мин пока аңлый алмыйм моны. Мин әле Аллаһ мине ярак айткан, мин моны аңларлык түгел. Шуңа күрә диндә һәрбер әйбер хак. Аллаһның һәрбер сүзе гаделлек. Аллаһның һәрбер әмре гаделлек. Шуңа күрә син бүген диндә, шәригатьтә
нәрсәнедер күрәсең икән, бу дөрес түгел, бу гаделлек түгел дип, гаип синдә. Аллаһ сиңа тауфиq берсен. Аллаһтан гаип эзләргә ярамый. Кеше аңламау сәбәпле шул әйберне әйтә, ләкин хатаны Аллаһтан түгел үзеннән эзләсен. Һәм җәмәгать, тәкәбберлекнең бәласе шунда. Кай вакыт кешегә бер әмерне бирсәң, менә шулай эшләргә кирәк. Яки әйтәсең, моны эшләргә ярамый дисең. Ул тәкәбберлек сәбәпле бу әмерне үтәми. Тәкәбберлек сәбәпле бу эштән тыелмый. Ләкин кай вакыт җәмәгать аның тыеласы эшенә карый, аның тыелмаган гынахасына карый, тәкәбберлеге зуррак гынах булып чыга. Мәсәлән, син кешегә әйтәсең, ниндидер ул да гынах, ул да кимчелек, ләкин тәкәбберлек тагын да зуррак. Шуңа күрә син әйтәсең, эшләмә. Эшләсә дә гынах азрак булыр. Ләкин тәкәбберлеге сәбәпле эшләмәде, тәкәбберлекнең гынахасы күбрәк. Мисал. Моңа мисал. Сахих Муслимда килә, бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күрде бер кешенең табын артында сул кулы белән ашавын. Сул кулы белән ашады. Сул кул белән ашау, җәмәгать, менә бүген ашады да кеше җәһәннәмгә кирип китте дип әйтә алабызмы? Юк. Юк. Ләкин мөселман ашый уң кулы белән. Шуңа күрә сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа насихат бирде. Нәрсә диде? Уң кулың белән аша әле диде. Уң кулың белән аша әле диде. Әмма тегесе аның күңелендә тәкәбберлек барлыкка килде. Һәм аның сөйкле Пәйгамбәрбезнең әмерен, насихатын кабул итәсе килмәде. Һәм ул нәрсә диде? Мин башка төрле булдыра алмыйм диде. Ягъни мин уң кулым белән ашый алмыйм диде. Җәмәгать, сул кул белән ашауның хатасы әзрәк. Менә бу тәкәбберлеккә карый. Шуңа күрә ул аның башка сәбәбе юк иде. Ул рәхәтләнеп, ипиенме, башкасынмы, уң кулы белән дә тотып ашый ала иде. Әмма тәкәбберләнде. Һәм мин булдыра алмыйм уң кулым белән дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ярар, булдыра алма диде. Битте. Һәм бу кешенең бер кашанда кулы күтәрелмәде ашарга. Кулы гарипләнде. Ни өчен? Чөнки тәкәбберлек, җәмәгать. Менә кай вакыт кешене әйтәсең, бу гынах дисең, эшләмә инде моны дисең. Ул гынахны эшләсә дә, аның гынахасы әзрәк булыр. Тәкәбберлеге тагын да зур гынах булып чыга. Менә шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, тәкәбберлекнең бәласе зур һәм ул бик күп кешеләрнең башына җитә. Һәм галимнәребез әйтүенчә, җир өстендә иң беренче кылынган гынах та тәкәбберлек булды. Шайтан, иблис, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва из кулна лил малаикати усҗуду ли Адама фасаҗаду илля иблис." Кашан без әмер бирдек фәрештәләргә, Адәмгә сәҗдә кылыгыз дип, бөтенесе сәҗдә кылдылар. Иблистән башка. Нәрсә эшләде? Әбә, баш тартты. Вастакбара, тәкәбберләнде, масайды, ва кана минал кафирин, шуның белән кафирләрдән булды. Шуңа күрә җәмәгать, иблис уйлады, аның тәкәбберлеге шул кадәр күп иде. Ул уйлады, Аллаһ мине уттан яратты, аны туфрактан. Ут бит инде зуррак диде. Ләкин шул ук утка әгәр дә орлык салсаң, ул янып бетә. Туфракка орлык салсаң, ул терелеп үсеп чыга. Шуңа күрә тәкәбберлек аның акылын, аның миен, аның фикерен нәршләде? Каплады. Шуңа күрә җәмәгать бик күп остазлар үз шәкертләренә насихат биргәндә шушы беренче гынахтан кисәтә торган булганнар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә биргән җәмәгать зур нигъмәтләр, булсын ул без яши торган зур-зур йортлар, матур киемнәр, затлы атлар безгә борыныбызны шиеп, масайып йөрүгә сәбәп булмаса иде. Сөйкле Пәйгамбәрбез әйтте, бу Бухари, Муслим җыентыгында килә, бер вакыт диде, шулай бер кеше үзенең кигән киемнәрен карап, шул киемнәргә сокланып, тәкәбберләнеп йөри башлады ди. Кайбер кешегә карап торсаң, әйтерсең лә ул дөньяның кендеге. Кайбер кешенең машинадан төшкәннәрен күрсәң, субханаллах. Төшкән машинасы берәр Жигули булса алай төшмәс иде. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, бер вакыт диде. Димәк, бу булган хәл. Пәйгамбәрбез әйтте, бер кеше кигән киеменә сокланып, адымнарын тәкәбберләндерде ди.
Тәкәбберләнеп йөри башлады. Аллаһның әмере белән аягы баскан җирдән җир китте ди. Һәм ул җир астына төшеп китте ди. Һәм ул кыямәткә кадәр төшәчәк ди. Кыямәткә кадәр төшәчәк ди. Нәрсә сәбәпле? Менә шушы тәкәбберләнүе сәбәпле. Шуңа күрә Луқман Хаким да үзенең улына насихат итеп, нәрсә диде? «Вәлә туса'ир хаддака линнас» диде. Кешеләрдән йөзеңне шиермә ди. Мәсәлән, сиңа кемдер килгәч, тәкәбберләнеп карый. Кайберсе караса да шулай башын бормый, күзен генә бора. Тәкәбберлек. Моның өчен башны борып утырганмыни? Ягъни бу кешенең йөзендә тәкәбберлек, ниндидер җирәнү бу кешедән. Шулай торып карый. Кешеләрдән йөзеңне шиермә ди. Шиермә. «Вәлә тәмши фил арди мараха». Һәм җирдә мосайып йөрмә ди. Әллә кем булып ди. «Инналлаһа ла юхиббу кулла мухталин фахур». Дөрестлектә Аллаһ һәрбер тәкәббер булган һәм мактанчык кешене яратмый ди. Луқман сүрәсе 18-нче аят. Раббим Аллаһ безне, безнең якыннарыбызны тәкәбберлек афатыннан сакласа иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим. Ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.